Цель данного мероприятия – это сохранение фольклора, культуры, что туда входит, начиная от застолья, кончая одеждой, проведением мероприятий. Вот у нас все это, значит, татарские наши старые традиции, которые уходят сотни в века. У нас очень у татар принято такое слово, есть «эме». «Эме» – «коз» имясе, «и» имясе, «ит» имясе, «дундей» и «семнар» бар безнен. Это значит повод вместе собраться. Сегодня поводом вместе собраться у нас является еще раз задуматься, еще раз подчеркнуть, еще раз показать молодежи нашу богатейшую историю, наш богатейший фольклор. Моңлы жырлар безнен, да, биюләр безнен. Вот как сказал Марджани, давайте оттолкнемся от его суждений. Он сказал, что для сохранения языка, культуры нам нужно, первое, религия. Второе, сохранение самого языка. И третье, все это все равно нужно нам фольклор. Бұрынғы заманда гадәтләрне искә төшереп, яшьләрне җыеп, вот эти вот древние принципы, вот это все нужно нам передать будущим поколениям, чтобы знали, что такое Аллагый. Что такое Аллагый? Вот. Что такое кос имясе? Киянта белән жүреп, сулар ташып, значит. Что такое сабантуй у нас? Вот. Сабантуй у нас он соревновательный. Сабантуй он рассчитан на все категории возрастные. Специально есть конкурсы на сабантуе, которые привлекают детей. Там ножницами, сувениры. На сабантуе обязательно принято раздавать подарки детям. Вот, и вовлекать детей. Это семейный праздник Сабантуй. В то же самое время есть там конкурсы на ловкость, на удачу. Это вот горшок разбивают, там, значит, воду носят коромыслом. Он немножечко с юмором. Это вот борьба с мешками. Изюминка Сабантуя является, конечно же, борьба, крэш. Это у нас тоже, значит, генетически передается, вот эта борьба. Татарская национальная борьба, это она носит тоже здесь идеологический характер. Поэтому вот такие мероприятия нужны. Огромная благодарность организаторам. Побольше бы таких мероприятий, которые подчеркивают нашу культуру и эту культуру в века, значит, передают. Одним из аспектов сегодняшнего мероприятия является то, что здесь подчеркивается роль женщины. Женщина-семьянин, женщина-жена, женщина-мать, женщина-бабушка, да? Может девочка, девчонка учиться в школе. Что сегодняшний день наше, значит, сохранение языка к женщине отдельное отношение. Она идеолог, она воспитывает детей с молоком матери. Она сюда белян кермеся, то она сюда белян кермей. Поэтому вот роль матери, роль женщины, роль бабушки, роль идеологически направленность, сегодня тоже это поднимается вопрос. Бүләкләрне кабул итәләр. Милана Карим, sizin alkışlar dostlar. Paklon. Baş iyemiz. Менә аларның җитәкчеләре.
Исәнмесез, хезмәтләшләр, кадерле кунаклар. Менә безнең бик матур итеп мероприятие үтеп бара. Аллага шөкер, менә җыеннар безнең мөселман ханнарыбыз, блогерларыбыз, безнең спонсорларыбыз да инде менә монда матур итеп, менә шулай итеп апарабыз без мероприятияне. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә сез игътибар иткәнсездер инде безнең җырлы моңлы балачак дип аталучы шушы бәйрәмебезне башлап җибәрделәр. Безнең нәни сабыйларыбыз, безнең яшьләребез. Балалар бит безнең киләчәк, шулай бит. Балалар булган җирдә инде рәхәт, күңелле тавыш, бу рәхәт тавыш, шулай бит. Шулай булсын, һәм инде тагын бер җыелуның сәбәбе, дуслар, без бүген хәзер мин берничә минуттан оештыручыларыбызга сүзне бирәмен. Шушы биргә җыелып, аралашып, күңел ачып, шушы безнең гореф-гадәтләрне искә төшереп алу. Һәм чакрасым килә биргә, шушы да биргә безне җыйган оештыручыларга сүзне бирәсе килә. Безнең шибәр матур кызларыбызга, алардан башка бу мәҗлес булмас иде. Алар инде бу көндәрдә йөгереп, чабып, борчылып, алар үзләре бик каты борчылалар. Шуңа күрә давайте их поддержим. Русча әйткәндә, Диана, Алиса, рәхмәт итегез биргә. Добрый день. Потому что не со всеми сегодня удалось поздороваться. Немножко волнуюсь, передам Алисе пока. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хезмәттәшләр. Сезне әлеге залда күрешү өчен бик мин шат. Без бүген һәрберебез өчен иң якын булган балачак хатирәләрен, татар халкыбызның гореф-гадәтләрен, традицияларын, җырларын тыңларга килдек. Иң беренче чиратта кунакларыбыз өчен бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Бәйрәмем сезгә бары җылы хатирәләрен, якты истәлекләр генә калдырсын дигән теләктә без башлыйбыз. Спасибо всем, кто сегодня с нами. Мы очень рады видеть вас. Сейчас мы начинаем нашу программу. Я думаю, начинаем. Кызларга алкышлар, күрәсең, алар әзрәк борчылалар иде. Алар өчен бу шундый беренче зур бәйрәм дип әйтик. Ярый инде без атна сайын мондый бәйрәмнәрдә йөргәч әзрәк безнең тел инде ияләшкән. Беренчедән дөрестән бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, хөрмәтле кунаклар. Хөрмәтле хатын-кызлар, монда инде безнең танышлар да бар. Бар безнең җитәкчеләр дә, бар блогерлар да дип әйтик инде. Хәзер заманы шундый бит инде, кая барсак та төшерергә кирәк. Бер кая бер мәҗлескә барып, син төшермәсәң, анда син булмаган шикелле, шулай бит. Заманасы шундый, Трисе килә барып дигәндә тынычлык, ошо матур шәһәребездә дип әйтик, Казаныбызда, Татарстаныбызда матур дип яшәргә язсын. Һәм озын сүзнең кыскасы, хөрмәтле кунаклар, биргә чакырасы килә безнең хөрмәтле кунакларыбызны. Беренче чакырыйк әле без хөрмәтле ханымызны, представитель Всемирного конгресса татар, диелгән известная поэтесса, автор стихов многих популярных песен, писатель, журналист, заслуженный деятель искусств Республика Татарстан Шәмсия Гатуфовна Зигангировнаны биргә чакырасы килә. Сезне биш алкышлар белән. Һәм шулай ук биредә сезгә инде ул таныш, мин үзем шәхсән әлеге шәхес белән беренче тапкыр күрештем бүген. Һәм кулны инде бер-ике атна юасы булмаса Алла берсә, чөнки мондый мөхтәрәм кешеләрне гел күрергә туры килми. Биргә чакырасы килә. Безнең инде бар татар штабы дигән шундый матур. Мин үземнең анда булганым юк. Әмма анда бик шәп, бик күңелле диләр. Мәскәүбездә, Мәскәүгә барган бөтен татарлар шунда җыелып күңел ачалар һәм бәйрәм итәләр. Шушы татар штабының җитәкчесе бүген бездә кунакта Ямалиев Рөстәм Фәиз улы. Рәхим итегез, сезне биргә чакырабыз, көчле алкышлар белән. Тагын бер күрешик әле. Тагын бер ике атна кулы йомыйм Алла берсә. Рәхмәт. Хәерле көн, газиз милләттәшләр. Минем татарларым, менә Диана Мударис кызы әйтте, я буду говорить по-русски, потому что многие понимают по-русски. Я буду говорить по-татарски, потому что в зале все татары. Мин бүгенге чарага дөресен әйткәндә бик каушап һәм кая килгәнемне белмичәрәк килдем. Чөнки мин инде вазифам буенча бөтен дөнья татар конгрессында башкарган вазифам буенча Рәсәй генә түгел, бик күп чит илләрдә дә безнең милләттәшләребез яшәгән җирләрдә булдым. Һәм ул бик мөһим чаралар, республика күләм, Рәсәй күләм, дөнья күләм чаралар иде. Менә инде кая килеп эләккәнемне белгәч, мин икеләтә шатландым. Чөнки без, Аллага шөкер,
йоклаган милләтебезнең менә йоклаганрак өлешен уятырга җыенабыз бит һәм инде ул уянып килә. Сез дә моны сизә торгансыздыр. Соңгы 1-2-3 елда бездә бик тә җанлану, телебезгә ихтирам, хөрмәт сизелә. Сезнең менә бу чарагыз, Аллаһ бирса киләсе очрашуда Зияна Мөдәррис кызы да, Алиса инде ул шулай ук Алиса Рафил кызы да чип-чиста итеп чатнатып татарча сөйләшерләр димен мин һәм аннан һич кенә дә уялырга ярамый, чөнки без барыбыз да әле без телебезне беләбез дибез. Менә мин инде үзем 30 ел радиода эшлим, китап нәшриятында эшләгән редактор, журналист. Мин дә әле телебезнең нишкәлекләрен, аның нәзакәтле, матур сүзләрен белеп бетермим. Чөнки без Заһир Бигиевларны, Фатиха Мирханнарны, Галимҗан Ибраһимовларны, Дәртмәндләрне, Тукайларны энәсеннән җибенә кадәр укып чыгарга һәм аларның телләрен белергә тиеш. Безнең әле алда ачылмаган сихри дөнья телебезнең хәзинәсе. Узын сүземне кыскартып, минем бүген вазифам Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакировның сезгә ихлас күңелдән котлауларын һәм бүләкләрен тапшыру. Мин сезгә менә аның котлауларын һәм сәламнарын җибәрәм. Безнең Бөтен дөнья конгрессы бик зур эш башкара, милләтебезне туплау буенча, гореф-гадәтләребезне, телләребезне. Монда без әле бик рәхәт яшибез, чөнки без Татарстаныбызда безнең мустақил үзебезнең дәүләтебез булмаса да, biz татарларыбыз арасында, менә сез чит төбәкләргә барып карасагыз, анда күзеңдәге яшьсез кешене тыңлап та булмый. Чөнки алар шул кадәр телгә сусаганнар, аларның шул кадәр телебезне саклыйсы килә. Шушы җәһәттән караганда Бөтен дөнья татар конгрессы әйтеп бетергесез, бәһасез зур эш эшли. Безнең милләтебезне туплый, без инде менә үзебезнең телевидениедан да күрәсездер. Безнең бик матур тапшыруларыбыз, чит төбәкләрдәге татарларны да чакырып, biz жанланабыз, biz яшибез, һәм шушы безнең жанлануыбыз киләчәктә безнең яшь буыннарга да менә сабыйларны карадык. Без үзебез дә менә шулай башладык инде, атлап йөри алмаганда биеп, сөйли алмаганда сөйләп, бу сабыйларыбыз безнең киләчәгебез. Һәм сезнең арада инде әти булган кешеләр дә бардыр. Киләчәктә барыбыз һәммәгез дә әти кеше булачаксыз. Безнең бу дөньяда яшәүебезнең төп асылы, төп вазифасы киләчәк буыннарга, бездән туган балаларга безнең газиз телебезне җиткерү, гореф-гадәтләребезне ирештерү. Без җир шарындагы бер генә милләттән дә ким түгел. Без артыграк та, чөнки без татарлар милләтебезнең чәчәк атуын, яшәвен телим. Рустам Нургалиевич әйткәнчә, менә безнең татар теле ул энтузиастлардан тора хәзер, кешеләрдән менә нинди койда эшләйләр. Менә бар бик яхшы сезнең конгресс эшләп килә инде, менә Василий Гаязович 2 атна элек бездә булды инде. Без аңар бик провокационный сорау бирдек. Ничек ул Тимай белән Грейне нитреп дуслаштырган? Таки әйтмәде безгә. Кашырып китте. Да, вот шуңар ул зур дипломатия ясаган инде вот шуңар. Вот Василий Гаязович килгәндә без бик шатланып шул чараларга киләбез. Безнең штаб татар, менә без 2 атна элек минем сәбәптә Казанга килүем шул. Без хәзер тоже конгресс булдык. Национальный конгресс татар Москвы и тюркских народов безнең. Менә безнең күп инде татарлар. Сез аңларга тиеш, что Мәскәүдә татарлар бит Нижегородский, значит, Ульяновский, Мордовия, инде, но менә иң актив, иң шундый татарлар инде ул Казан татарлары. Менә безнең где-то 3,5-4,000 бар активистлар инде. Менә шуңар тоже кемнер сезнең племянниклар, дусларның балалары булса, сез аны безгә җибәрегез, biz аларны җыеп, урнаштырып инде менә шул концертларга алып барабыз, хоккейларга алып барабыз инде. Шул эшне без Мәскәүдә инде 25 ел шундый дәвам итәбез инде. Мәскәүдә инде татар теле саклау буенча менә сез әйткәнчә ул авыррак. Анда татар теле әз инде менә безнең бер генә мәктәп бар, бер детсад бар инде, но барыбер без бу значит, оптимизм белән карайбыз, татар телен без бирешмәйбез, саклайбыз, тырышабыз и киләсе буыннарга тапшырабыз инде. Шулай итеп без уйлайбыз. Мондый чаралар, бүгенге чаралар алар бик кирәк. Шуңар инде мин монда менә килдек. Бу бит инде беренче чара, киләсе дә шундый оештыру булыр без уйлайбыз, а киләсәктә может быть барып
Мәскәүгә дә оештырусыз безгә бергәләп инде. Алла бирсә, да. Сезгә барыгызга да яхшы кайф, яхшы сәламәтлек. Значит, үзегезне саклагыз, туганнарга шалтыратыгыз, әти-әниләрнең хәлләрен белегез. Шулай итеп, яхшы кич бүген үткәрергә. Рәхмәт. Сезгә ике генә шигырь укып бирштем, чөнки менә без бит инде карадык видео язмада, балачакларны искә төшеп китте минем дә парлы сөт дип атала беренчесе. Көтү әле яңа гына кайткан, авылга таралган сөт исе. Балачакның якты хатирәсе, ап-ак хатирәсе, сөт төсле. Кичке иңгер, әнкәм сыер сава, 10 литрлы шиләк тутырып. Мин сабыр гына көтеп торам, күтәртмә баскычка утырып. Менә әнкәм туктап калыр, урыныннан кузгалыр сыер да, дога кылыр әнкәм эштән генә Худайның биргән бу сыена. Аннары миңа таба борылып әйтер: "Кызым, бераз гына көт, сузар гадәтенчә шиләгеннән чынаякка салып парлы сөт. Бисмиллахны оныта күрмә балам, онытмасаң бик зур үсәрсең. Үсеп җиткәч бәхеткәең булса, ерак-еракларга китәрсең димәс идән кем, ышангандыр чит җирләрдә бәхет көткәнгә. Эштән генә җаны киселгәндер, рәхәт күрми гомер үткәнгә. Мин эчәм сөтне каударланып, борыныма куна күбеге. Башка бер җирдә юк парлы сөтнең шул балачактагы кебеге. Сыер да юк хәзер, әнкәм дә юк. Авылда көннән-көн искерә. Җирдә яшәүләрнең фанилыгын зират кына искә төшерә." Һәм тагын бер шигырьне сезгә укымыйча һич мөмкин булмас, чөнки без Бөтендөнья конгрессында, Бөтендөнья татар хатын-кызлары курултаена җыелганда миңа доклад сөйләргә кушканнар иде һәм шул вакытка минем кыйбла барлыгы дигән бер яңа шигырем туган иде. Җитәкчелекнең үтенече буенча инде алар үтенделәр, шул шигырегез белән тәмамларсыз әле чыгышыгызны дип. Мин шул шигырьне укыганнан соң минем бөтен дөньядан җыелган хатын-кызлар мине сырып алды. Шул шигырегезне алып китик әле дип. Бу минем бер китапта да чыкмаган иде, әле хәзер дә чыкмаган. Шуннан без принтердан 500 нөсхә чыгарып тараттык, әмма ул җитмәде. Һәм инде мин кайда гына чыгыш ясасам да хәзер кыйбла дип кычкыралар инде. Әнә кыйбла килә, кыйбла барлыгын укыгыз дип. Шулай булгач сезне дә шул бәхеттән мәхрүм итеп булмый, кыйбла барлыгы. Азан ишетелми, шам да сукмый торган булганчык бер заманда тау кадәрле күчтәшләр дип әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп, өйгә кайтып кергәнебез истә. Бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул тахаратланып, "Кыйбла кайда?" дип сорап куйды. "Беләсеңме, кайда икәнен?" Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгъриб. Бергә фикерләшеп, карар кылдык, кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйбла кайдалыгын белмәгәч дип үз алдына сөйләп утырды. "Син бит андый түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми бу дөньяда нинди максат белән яшәргә." Уят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр ярылса. Ярыла ул, әнкәң исән чакта, тоткан кыйблаң дөрес табылса. Сиңа килдем әнкәй, кабреңә, йөземне юнәлттем кыйблага. Аллаһудан сиңа җәннәт түре, үземә ярлык аусырарга. Әнкәй, әнкәй, рәнҗеп ятма миңа, тапкан кыйблам мәңге югалтмам. Имансызлар, кыйбласызлар белән уртак гамәл, уртак юл сапмам. Кемнәр белән генә аралашсам, йөрсәм дә мин хәзер кайда да, беренче эш итеп кыйблам барлыйм. Калбымны юнәлтәм кыйблага. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбызмы икән гамәлләрнең үкенерлекләрен азаптан. Без кыйбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбызмы икән балалардан
Кыйблаң кайда дип сорарга. Рәхмәт. Сез, кызлар.